Исан Мусыстурдан тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгел Бадрединова бүгін программада. Хукук сағында тұрушылар еллық нәтижелер шығара. Иш қойылған. Хәм менә бу яңа технологияларны куллану, менә бу камералар бик зур файда күрсәтә. Әлегә кайсы өлкәдә ныклы эш башкарырга кирәк һәм Татарстан ничек булышырга әзер бу хакта Нияз Рахман. Минзәлә районы Куян авылы урамын кыш уртасында су баскан. Озда су тора инде безнең. Монда хәзер бәрәңге куярлык түгел. Моның сәбәбе нәрсәдә? Илшат Аюп фашыкларга тырышты. Иден елғасын нешек шестартачақлар, хәм нешен кір йоу парашокларын алмаштырыға керек? Использовать безфосфатные моющие средства, тем более, что такие моющие средства производятся у нас тут. Экология министрлығының коллеги отырышынан Гүзәл Әлімова. 76 йылдан соң фронттан келген хатлар. Кадерле туғанларым, күз нурларым, балаларымнан, семьямнан белмем қашанға қадар айырылдым. Буада яшаушы ханымға әтесінен хатлар не үшін шулай ұзақ уақыт келе берешкен? Бұл хақта Нияз Рахман. Татарстан илдә иң имин төбәкләрнең берсе булып тора. Соңгы елларда эшләрне ачыклау арткан, ә җинаятьләр саны кимегән. Республикада узган елда барлыгы 46 меңнән артык җинаять теркәлгән һәм шуларның яртысыннан күбесе ачылган. Шулай да кайбер өлкәләрдә закон бозучыларының яңа алымнары барлыкка килә. Интернет җинаятьләр балаларга кагылышлы һәм ришвәтчелек өлкәсендә башкарасы эш шактый. Ишке эшләр министрлыгы коллегиясендә Рөстәм Миңнеханов бу мәсьәләләргә аерым тукталды. Республикада куркынычсызлык ничек тәэмин ителә? Нияз Рахман. Более 26 тысяч преступлений. Практически каждый пятый из них из категории тяжких. Татарстанда теркелген җинаятьләр саны кими, талау һөҗүм очраклары 3 тапкырга азая, ачылган эшләр 90% тәшкил итә. Кеше үтерү очраклары буенча да җинаять эшләрен вакытында һәм тиз ачалар. Бу күрсәткеч 95%. Мисал өчен, Чат Республикасыннан килгән студентның үтерелүен бөтен Татарстанны шаккаттырган иде. Вакшиларны нибары 2 атна эчендә тоткарладылар. Соңгы котышкы җинаятьләрнең берсе Түбән Камада Гөлшат Катенкованы үтерүчене тиз арада кулга алалар. Экстремизм һәм террорчылык белән бәйле Хизбут Тахрир һәм Чистай җәмәдә тыелган оешма эшләре судка кадәр барып җитә. Ә менә зираттарда каберләрне пронзаран китерүчеләрне әлегә кадәр тоткарламаганнар. Экстремизмга каршы тору президент куйган төп бурыч, чөнки алар белән радикаль фикерләр генә түгел, ә корал белән наркотиклар да керә. Необходимо принять дополнительные меры по повышению эффективности разыскной работы на каналах миграции и туризма. Проводить профилактическую работу, особенно в молодежной среде. Активнее осуществлять информационные противоборства деятельности экстремистских и радикальных организаций в соцсетях. Җинаятьләрнең яңа алымнары барлыкка килә, ди министр. Шуларның берсе интернет мошенниклар үзләре күренми, ә зыяннары тия тора. Өчен ачыгы шактый кыен, ләкин нәтиҗәгә ирешәләр. Без 2017 елда әлеге тема буенча коллеги үткәрдек һәм махсус компьютер программасы әзерләдек. Бу үз нәтиҗәсен бирә. Һәр атна саен ерактан эш иткән 2-3 мошенникны тоткарлыйбыз. Россиянең киләсе кайсы почмагыннан таба алабыз. Отдельно хотел обратиться и к в адрес и прокурора, и в адрес наших судов. Значит, конечно же, с ними надо поступать более жестко. Әлбәттә, уңышлы эшләр өчен кадрлар кирәк, юхиди юнәлеше буенча илдә 10 меңгә якын хезмәткәр кыскартыла. Татарстан хокук сагында торучыларны язмыш кочагына ташламаячак, ди президент. Ярдәмгә муниципаль хезмәткәрләр киләчәк. Руководством республики принято решение компенсировать данное сокращение путем выделения дополнительных еще 165 единиц муниципальных служащих. Полиция хезмәткәрләренең төп бурычы халык иминлеген тәэмин итү. Бу уңайдан Росгвардия һәм сак хезмәте вәкилләре бердәм эшләргә тиеш. Аларга исә ярдәмгә заман техникасы килә. Әйтик, йортлар һәм биналарда урнаштырылган камералар, аларның саны Татарстанда 17 меңгә җиткән. Халык шәһәр, бистә, авыл урамнарында үзен тыныч хис итәргә тиеш. Моны президент Владимир Путин да күп тапкырлар ассызыклый. Я обращаю ваше внимание на следующие приоритетные задачи. Прежде всего, это обеспечение безопасности граждан и общественного порядка. Сокращение количества преступлений, совершенных в общественных местах. Балалар мәсьәләсен менә бу күтәрдек, коррупция мәсьәләсен күтәрдек. Әлбәттә, бөтен юнәлештә дә эш куелган. Һәм менә бу яңа технологияларны куллану, менә бу камералар бик зур файда күрсәтә. Шул юнәлештә монда күп эшне бергә эшләргә кирәк. Министрлык һәм безнең хөкүмәт
Наркотиклар, иқтисади жинаятлар, ришвачилик маселелери актуал. Уйышкан жинаятчилерге каршы күрәш дәвам итә. 90-нчы еллар булмаса да, Татарстанда тугыз төркем башлыкларын рәшәткә артына озаталар. Гомумән зур чаралар алдында республикада тәртип беренче урында торырга тиеш, диделәр коллегияда. Будут попытки раскачать ситуацию в преддверии выборов президента России. Мы должны быть готовы обеспечить должный правопорядок и дать людям спокойно проголосовать. Узган елы Татарстанда барлығы 3 миллиардын артык түрлі шаралар уза. Онда исе кукук сағында тұрушылар жәмәғәт тәртибін саплай. Быйылда жеңілдерден болмайшақ. Енді март айында президент сайлаулары әжей күні футбол бойынша дүния чемпионаты узашақ. Нияз Рахман, Игорь Романов. Татарстанда президент түләуләренең күләме билгеле булды. Рөстәм Миңнеханов тәкъдиме буенча авыл җирендә 3 елдан ким яшәмәгән яш әниләргә 1-нче һәм 3-нче сабы өчен 50 һәм 100 мең түләячәкләр. Бу бер тапкыр бирелә торган акча. Мәгълүматны бүген министрлар кабинетының социаль үсеш идарәсендә расладылар. Исәүгә чирек президент тәкъдим иткән әлеге чара көтеп алынган. Бер ай эчендә аны гамәлгә кертү өчен кирәкле норматив документлар әзерләнәчәк. Тарифларны йөгәнләп булмый, коммуналь хезмәтләр өчен түләү быелның 1-нче июленнән артачак. Бүген республиканың тарифлар буенча дәүләт комитеты коллегиясендә суммаларның ничек үзгәрәчәген сөйләделәр. Утырышта катнашкан премьер-министр Алексей Песошин ресурс белән тәэмин итүче оешмалар һәм кулланучылар арасында алтын уртаклыкны саклау кирәклеген ассызыклады. Моңа ничек ирешеп була? Гөлнә Сәйфетдинова репортажы. Елга бигрәк күп килә. Калганнары терпим инде. Һәр бер сакагыр счетчикка карап бүлебез инде. Арткан инде. Кай барасын, бүлергә кирәк. Гыйнвардан тарифлар үзгәрмәде, әммә халык саннар меңәр сумга арткан хисап кагазләре алды. Тарифный политика на теплоснабжение. Җылык белән тәэмин итү өчен бәя аз керемнәрнең кесәсенә бигрәк нык суга. 35% йортларда җылылыкны көйләү җайланмасы да куелмаган, югыйсә хисап фактураларында җылылык өчен түләүне 30%-ка киметеп булыр иде. Жей батарейлар суына халык жиңел сулап куя, тик нәк июлдән бәя артачак. Тарифлар жылылык электр энергиясы су өчен 4%-ка күтәрелә, газга инкубаш 4%-ка. Тик белгечләр әйтүенчә, бу арту инфляциядан узарга тиеш түгел. Стоимость данных видов услуг у каждой организации разная. Бу төр хезмәтләр өчен түләү төрле оешманыкы төрле, җиһаз аны эшләтү шартларыннан да челтәрләрнең озынлыгы искергән булуы да чагылыш таба. Шул ук вакытта икътисади нигезләнмичә чыгымнарны арттырып күрсәтүчеләр дә бар. Билгеләнгән тарифлар бар. Моңа күз йомучы оешмалар да җитәрлек. Узган ел тарифлар буенча дәүләт комитеты 150 тикшерү үткәргән, ресурс белән тәэмин итүчеләргә карата 97 административ эш ачыла, 2 миллион 800 мең сумлык штраф салганнар. Перед нами стоит задача удержать тарифы на конкурентоспособном уровне по сравнению с соседними регионами, так как инвесторов волнует сейчас уже не только налоговая нагрузка, но и установленные тарифы, и в первую очередь на тепло и электроэнергию. Шилтерлерне яңартуда кулланучы җилкәсенә авыр йөк булып төшәргә тиеш түгел. Бу нисбәттән Таиф җәмгыяте өчен уңай мисал итеп китерергә була. Алар узган ел Казанның 3-нче җылылык электростанциясын төзекләндереп бетерде. Росвыработки электроэнергии. Нәтиҗәдә электр энергиясен чыгару 3 тапкырга артты. Дәүләт комитеты тарафыннан куелган тарифлар элеккечә Казанда иң түбәне булып кала. Башка шундый чыганаклар белән чагыштырганда 30%-ка түбәнрәк. Җәй көне арташак бәяләр инфляцияны уза алмый. Моның үтәлешен күзәтчелек органнары тикшерергә тиеш. Хисап кагазендә артык сумма язылса, идарә компанияләре яңадан санаячак. Моны Владимир Путин таләп итә. Предельный рост тарифа обозначен в качестве 4%. Во-первых, он не выдерживается. И в среднем даже рост по коммунальным этим платежам в среднем не 4% составляет, а вот по последним данным, я вчера смотрел, 8,8%. Это вообще никуда не годится. У нас же есть ограничение 4. Откуда 8,8% взялось? Гүлнәр Сәйфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңавасыр каналы. Куяндагы тынычлыкны кындызлар буза. Мензелә районының Куян авылында моңарчы күрелмәгән хәл. Кындызлар авылны су эчендә калдыра. Айга икенче тапкыр авыл урамнары йөреп булмаслык хәлгә килә. Хәзер районның гадәттән тыш хәлләр оешмалары махсус хезмәтләр тагын кабатланмасын өчен чарасын күрә. Су торбаларда канализациясе дә булмаган авылга зур су каян киләсең? Ишат Аюпов ачыклады. Катамараннан төшмәкче ин бутыны кумды суга. Шротирәни. Әлеге хәл 30 декабрьдә була. Урамда 30-40 сантиметр тирәнлектә су иде дип искә ала авыл халкы. Көннәр суытып җибәргәч бузга әйләнгән. Берничә көн элек бу хәл тагын кабатлана. Ул сизелерлек зыян китергән. Менә зыян бөтен нәмәй инде, менә туалларга хәтле су торлы инде, кровом бөтен ана мушалар хәзер су. Бөтен җаны су асты инде. Бәрәңге базында. Бәрәңге базында. Менә хәзер базны ачам. Менә монда базда су тора инде безнең.
Мында хазыр бәрәңге куярлык түгел. Галия Нуриеваларның иден асты су белән тула. Үскә күтәрелгән бәрәңге инде шыта башлаган. Аны язга кадәр саклап булмаячак. Кыш уртасында су басу авыл тарихында беренче тапкыр икән. Сәбәбен инде ачыклаганнар, барысына да кундузлар гаепле. Намаса кыш көне күрү менә шушылның илләрдән бабайларны гаебе менән. Соны булганнар бу якка агып ята дигәрләп. Ә су басуның төп чыганагы булган кундузлар буасы янына бары тик махсус техника белән генә килеп җитеп була. Табигат козасының шишмә башы инде табылган. Бирдә эш алып барыла. Менә ул суның авылга таба ага башлаган урыны. Авылны су ишендә калдыручыларның яшәү урыны да ерак түгел. Брустанка елгасы хәзергә буз остында. Ә менә әлеге кар өйеме кундузлар гаиләсенең үне. Аларында дистәдән артык булырга мөмкин. Шулай итеп, су басуның төп сәбәпчеләре табылса да, аларга карата нинди дә булса чара куллану шулай ук тыела. Чөнки кундузлар кызыл китапка кертелгән җәнлекләр. Әй, ул бабайларга тиергә ярамый, закон белән тыелган без аларны үтерә алмыйбыз, юкка чыгара алмыйбыз инде. Менә шул урысларны чистартып кына тора алабыз. Һәм инде менә вариант тагын уйлап таптык. Суның нейен юнәлешен үзгәртү өчен икенче җирдән траншея казыйбыз, чтоб су авылга кермәсен өчен. Әлеге эшләргә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һәм районның махсус хезмәт оешмалары җәлеп ителгән. 5 берәмлек техника 15 кеше эшли. Вода на данный момент от деревни отведена. Суның авылга таба агуы туктатылды. Кешеләр тормышына куркыныч янамый. Куян авылына кундузлар һөҗүмен башка булдырмау өчен саклау траншеясы казылачак. Әлеге эшләрне 3 көн эчендә тәмамларга ниятлиләр. Минзәлә районыннан Илшат Аюпов, Альберт Шафигуллин, Яңа Гасыр каналы. Табигатны саклауның әнә шундый кире ягы да бар икән. Бүген Казанда экология министрлыгының йомгак коллегиясе узды. Быелдан Казан су елгасы яр буйларына күп итеп агачлар утыртылачак, ә Иделне чистарту өчен 16 миллиард сум акча тотарга җыйналар. Чистарту корылмалары яңартыла. Экология елы тәмам, әмма башкарыласы эшләр күп. Ни өчен министр хатын-кызларга кире ягы парашюгын алыштырырга куша? Хәбәрчебез Гүзәл Әлимова белә. Набрали как раз в этом источнике. Шуннан китерделәр. Иртәме? Хәзер Казанның 14-нче микрорайонында яшәүчеләрнең краныннан шушы чишмә суы агачак. Гомумән, республикада елгалар һәм күлләрне чистартуга игътибар зур. Бүген Фәрит Габделганиев тагын бер тәкъдим ясады. Сулыкларны су исемнәрдән орындырырга кирәк. Использовать безфосфатные моющие средства. Халыктан фосфатсыз кирию порошокларны куллануны сорар идем, аларның бит бәясе аерылмый. Зур сулыкларны зәңгәр яшел төстәге су исемнәр басу шушы порошоктагы мәддәләргә дә бәйле. Сулыкларны чистарту өчен комплекслы чаралар кирәк. Елдан Казан су буенча истәмә рәвештә агачлар утыртачаклар. Бу экология, урман, авыл хуҗалыгы министрлыкларының уртак проекты. Урыннары һәм гектарлар билгеле инде. Быел Казан суны чистарту максатыннан үткәрелгән тикшерүләр дә нәтиҗәсез калмаган. Туберкулезный больница, Усацкий спиртзавод, Высокогорские коммунальные сети. Менә шушы предприятие, менә ТЭЦ-3, ТГК-16 филиалы инде. Бу предприятиялар үзләренең чистарту корылмаларына модернизация үткәрделәр. Инде бүгенге көндә тиешле дәрәҗәдә чистартылган суларын ташыйлар. Татарстан Иделне чистартуда да катнаша. Бу федераль проект. 2025 елга кадәр елгага агызылучы калдыклар күләмен 60%-ка киметергә җыеналар. 16 миллиард сумнан артык акча тотылачак. Яртысыннан күбрәге федераль бюджеттан. На берегах Волги проживает более 60 миллионов человек. Идел елгасы буенда 60 миллионнап кеше яши. Монда хәзер экология мәсьәләсе кискен тора. Чистарту корылмалары бик искергән. Узган ел республикада 16 корылманы ремонтлаганнар, тагын 8-е планда тора. Рөстәм Миниханов әйтүенчә, проблемалы объектлар шактый. На самом деле мы никогда столько не вкладывали в вопросы, которые на самом деле требуют серьезных вложений. У нас еще много задач по приведению в порядок общественных сооружений. Значит, у нас в Пальметьевске есть проблема. У нас вот сейчас большая работа идет по Казани. Су һәм һаваның чисталыгы, урманнарны саклау, парк һәм скверлар санын арттыру. Россия президенты Владимир Путин шушы 4 юнәлешне өстенлекле итеп билгели. Достижение кардинального снижения выбросов вредных веществ в атмосферу, их сбросов в водоемы и в почву. Прежде всего за счет технологического перевооружения промышленности, внедрения наилучших, так называемых, наилучших доступных технологий. Татарстанда узган елгына да 20 миллион төп агач утыртыла. Газ ягулыгында эшләүче җәмәгать автобуслары 1000-нән арта. Эш дәвам итәчәк. Подписывают соглашение. Бүген исә коллегиядан соң Росприроднадзор белән Танека яңа килешү төзеде. Ул һавага чыгарылучы матдәләрне даими контрольгә алачак. Гүзәл Әлимова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тіпші қаралышын қарайсыз алдағы минутларда. 76 yıldan sonra fronttan kelgen hotlar. Kaderli tuğanlarım, köz nurlarım, balalarımdan, kimyamdan bilmem qoşığa qadar ayrıldım. Bu adı yaşayışı xonumğa tesinden hotlar ne üçün şulay uzaq vaqıt kele berişken? Bu haqta Niyaz Rahman. Татарстан профсоюзлар федерациясы, эш берүчеләр берләшмәсе координация советы һәм республиканың министрлар кабинеты арасында минималь хезмәт хакы буенча килешү төзелде. Социаль партнерлар белән мондый документ 6нчы тапкыр имзалана, тәүгесенә 2007 елда кул куйганнар иде. Хәзерге вакытта Идел буе федераль округлары арасында Татарстан уртача хезмәт хаклары буенча 2нче урында. 2017 елның сентябрендә Россия президенты Владимир Путин Россия хөкүмәтенә минималь хезмәт хакларын яшәү минимумы дәрәҗәсенә җиткергә кушкан иде. Нам нужно решить принципиальную задачу – довести минимальный размер оплаты труда до уровня не ниже прожиточного минимума. Нужно уравнять это с прожиточным минимумом. И преодолеть ситуацию, когда минимальная возможная заработная плата не покрывает даже базовые расходы граждан. Сәйсәткедә өлеш кертүче курчаклары, Россия буйлап сәяхәт итүче япон курчаклары күргәзмәсе башкалабызга килеп җитте. Экспонатлар бай тарихлы, аларның кыз балалары матур, ә ир балалары батыр булсын өчен өй түренә куя торган булганнар. Дөньядагы иң кыйммәтләрдән саналган 70-тән артык курчак Россия белән Япония арасында мөнәсәбәтләрне ныгытуга да үз өлешен кертә. Күргәзмәгә булган игътибар японнар күңеленә бик хуш килгән. Көнчыгыш иленең рухы белән казанлылар 20 февральгә кадәр таныша алачак. Бүген күргәзмәне Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәт. Я хочу в фонд посольства передать одну книгу. Мы единственные в России и немного таковых субъектов и стран, которые приняли в ранге закона хартию земли. Россиянең үзәк сайлау комиссиясе җитәкчелеге исеменнән урамнарда һәм интернетта ялган мәгълүмәт таратканнар, листовкалар аша мартта узачак президент сайлауына бармаска индиләр икән. Бүген бу хакта ЦИК кисәтте. Игътибар үзәк комиссиясенең моңа бернинди катнашы юк, сак булыгыз, диелә аларның Твиттердагы рәсми битендә урын алган хәбәрендә. Россия президентын сайлауга нәкъ 2 ай вакыт калды. Хәзер ил буенча кандидатларның сайлау штаблары ачыла башлады. Алар кандидатларның ышанычлы вәкилләрен булдырып, агитация эшен әзерләү һәм имза җыю белән мәшгуль. Сайлау штабларында эш ничек бара? Алдагы репортажда. Неожиданно, но факт. Мы не думали, что первый же день будут и обращения граждан. Казанда Владимир Путинның төбәктәге сайлау штабы ачылды. Аның рәистәшләре кандидатның Татарстандагы ышанычлы вәкилләре. Рәистәшләрнең ике ярдәмчесе бар: Андрей Кондратьев белән Игорь Бикеев. Сопредседатели – это люди, которые... Рейстешлер хардаим холык белән эшләячәк. Алар монда гына түгел, районнарга чыгып та очрашулар үткәрәчәк. Без урынбасарлар буларак оештыру эшләрен башкарабыз. Сайлау штабы Татарстанда кандидатның сайлау алды кампаниясен оештырачак. Бүген билгеләп үтүләренчә, биредә халыкны да кабул итәчәкләр. По первым двум дням работы штаба увидели, что... Штабның ике көнлек эшчәнлеге дәверендә мөрәҗәгатьләр күп булды. Телефон ашада тәкъдимнәрен җиткерәләр. Сайлау штабына волонтерлар конкурс негізіндә қабыл ителешек. Дарья Фролова имтиханны узып, төбәк штабының сәрхатибы болған. Я принимаю входящие звонки, посетителей. Шалтыратулар қабыл итен, бирде халық біле оралашам. Олар нинди мүрәҗәгатьләр белән килгән, язып барам, мәгълүматны белгечләргә җибәрәм. Кандидат Владимир Жириновскийның штабы ЛДПР партиясының Татарстандагы бүлекләрендә ойышқан Казан һәм Чаллыда, дип хәбәр иттеләр монда. Президентлыққа дәғуа қылушы Павел Грудининның Татарстандағы сайлау штабында агитацияға һәм дебатларға әзірленәләр. Штаб жетекшісі Артем Прокофьев сөзләрінше, ике атнаға бір мәртәбә федераль үзәк белән онлайн элемтә ойыштырыла. Үш ышанышлы вәкил билгеләнгән. Григорий Явлинскийның сайлау штабында имзалар жию тәмамлана, дип хәбәр иттеләр. Төбәк бүлекләрендә әйтүләренчә, Казанда хәзер финанс хисап документларын Мәскәүдәге федераль штабқа җибәрү белән шөгыльләнәләр. Ксения Собчак имзалар жиюны дәвам итә. Аның Казандагы штабында безгә гражданская инициатива партиясеннән баручы кандидат өчен имзалар Түбән Кама, Шаулы, Минзәләдә эшләүче мобиль төркемнәр ярдәме белән җыела, диделәр. Кандидат Ирина Валинецның вәкиле сүзләренчә, Казанда аның Народный партиядән сайлау штабы ачылуы планлаштырыла. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Бүген Ленинград блокада сөзелгән көн 75 ел элек Совет армиясының Волхов фронты гаскерләре көчле һөҗүм ясап, шәһәрне зур җир белән тоташтыра. 10 километрга сузылган коридор шәһәргә азык-төлек, корал кертергә мөмкинлек ача. Бу сугышлар Бөек Ватан сугышы тарихына иң озыны һәм кан кыйгышы булып керә. Аларда Татарстаннан киткән 45 мең солдатның гомере өзелә. Камалыш 872 көн дәвам итә.
Сугуштан язылған хатлар 76 елдан соң өз адресіна барып еріше. Бу районынан 1942 елда фронтқа кетеп хабарсыз юалған Салих Сайкиның язмалары нихаят қызының жылы қолында. Инде өзі пенсияда болған шал шешліклары Ионова бу хатларыны ғымыры бойы күті. Әтесінен хабарны ол өзінің қортлық күндеріндегіні ола. Көңіл қылларын тибірәті көзлеріні ешлендіратырған уақиға турында Нияз Рахман. Тормыш мені сізден айырды. Кадерлі туғанларым, көз нұрларым, балаларымнан, семьямнан, білмем қашанға қадар айырылдым. 13 март күні армия сафына кеттім. Оқбетке қора білен фронттан Салих Сайкин язған хатлар бұл сұғышқа 1942 елда кетек қам қабарсыз юғала. Әбода Салих солдатының ғойлесі қола күті өлер хатлар өзілер тек жауап қына болмай. Она искау его. Кәмәрие әтенің опасы үзләді ана. Тегіл юққа шықты қабарсыз юғалды. Анары бізге пенсия түлей башладылар. Дүрістікіні қабыл етіп шулай еші башладың енді. Жауап келе 76 елдан соң сұғыш хатлары хақында Клара Салиховнаға туғанлары хабар ете. Район музейінде фронттан келген язмалар арасында тарих оқытушысы ғойлеләренә яқын болған фамилияны ішіте. Придя домой, я позвонила ей, сообщила. Мен үйге қайту білән оңа бұл хақта хабар еттім. Ол анары музейға барып бұл хатларыны көріп шақ қата. Шынки оның турында бит ұзақ еллар бір неде білмейлер. Әне шулай ұзақ еллар дауымында фронт хатлары музейде соқлана оның нешек мүндәләгінің ұсы оңлатмасы бар. Салих Сайкиннің хатыны оқиыза білмеген шуңа көрі ер хатларыны опасына юллаған. Әуіл өз ширатында оларыны музейға елті. Не үшін 76 ел олар қыз қолына ләкмейсің, бұл сер болып қала. Бары тек біздің ізләулер арқасында ғана бұл хатлар торында белгілі болды. Әлбәт әтесі юллаған хатлар оның көңіліне бек яқын, һәм аны ұзақ еллар сақлаған үшін ол бізге рәхметлер әйтті. Мұндай мирас Клара Ионованың қазір ең зор байлығы сұңғарып келген хатлар болса да, ол әлі оларды әтесінің көңіл жылысын тұя. Бұл телевидениесі ярдамы білен Нияз Рахман, Серен Хасанов, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағатқа шындай мәлімет спорт жаңалықтарын менің коллегам Елдар Сафиуллин жеткірер. Елдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, сәлеметсіз бе, тамашашылар. КамАЗ мастер командасы Дакар ярыштарында нендейдір сынауларға ұшырады, шулай бит? Әйе, біздің КамАЗ мастер командасынан Эдуард Николаевтың машинасы уатылу себепле ол ғамами есептер бойынша лидерлікті жоғалтты, ләкин әлі ярыш дәвам ете аларға оңшылар тілейміз. Спортта бұл һәм башқа жаңалықтар турында қысқа рекламадан соң бізден айырылмағыз. Болгар радиосы тәкъдим итә. Уйланырга, елмайырга, биергә, кушылып җырларга мәҗбүр иткән төрле елларның популяр җырлары һәм җырчылары Болгар радиосы хитлары концертында 17 февраль. Пирамида. Ихтибар! Казан! Уникс концертлар залы! 15 февральдан 25-нә кадәр Мунчаташ эстрада театры Шамаламадык дигән өр-яңа тамашасын күрсәтә. Килегез, көтәбез! Мин, Рәфина Ғаниуллина, сезне 27-нче гыйнвар көнне концертымда көтеп калам. Казан, филармония. Өстәмә концерт 20-нче гыйнвар Мирный бистәсе. 6+. Тыңлагыз, күрегез! Бары бер көн Зәйнәп Фәрхетдинова үзенең иҗатташ дуслары белән сезнең шәһәрдә. Тере тавыш, юмор, жанлы музыка, бүләкләр. Болар барысы да сезне көтә. Шәп булачак. Габдулла Кариев исемендәге татар дәүләт яш тамашачы театры тиздән сезнең өчен яңа бина ишекләрен ачып җибәрә. Әкият башлана. Ришат Тахватуллин. Яңа концерт программасы. 5 февраль Чистай. 8 Петрач. 9 Болок Бестесе. 10 Умбре Трэше. 13 Шығырдан. 14 Урмай. 17 Урусу. 18 Пандра. 20 Магнитогорск. 22 23 Ушалы. 24 Аскарова. 28 февраль. 1 март Октябрьский. 2 3 март Туймазы. 6+. Распродажа Нового года. Скидки на квартиры от 500 тысяч рублей. И даже больше. Звоните прямо сейчас. Осталось несколько дней. Nissan Канавто задарит каждого выгодами в январе. Преимущество на покупку нового Nissan до 400 тысяч рублей. 100 литров бензина и регистрация в ГИБДД в подарок. Звоните 230 30 30. Nissan Канавто. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Весь январь – сезон выгодных цен и сладких подарков в аквапарке «Ривьера». Мы держим цены прошлого года. Забирай «Датсун» в январе с выгодой до 80 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4 пятерки, 3 семерки. В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. Цены отдыхают, а выгоды на каникулах работают только до конца января. Бери Nissan по ценам прошлого года. Звони в автоцентр «Марка». 4 пятерки, 3 единицы.
Лечение катаракты от 35 тысяч рублей. Клиника «Кузляр». Спорткомплекс «Электрон» представляет зрелищные мотогонки на льду. Зима в разгаре. Город Вятские Поляны. Приглашаем всех! КамАЗ-мастер командасы экипажы Эдуард Николаев Дакар ярышларының шираттағы этабында екі автомобильдер арасында лидерлікні иғалтты. Біздің спортшылар машина ватылы сөбәплі күндершілерден ортта қолы. Шулайда ярыш дәуам ете. Дакар раллинда хауа тұршығына түгіл женуші есімі үшін күрәшті бейк қызу бара ұзған 280 километрлі мақсус участок үтеді қотлаулы юлардың бірсі болды. 11-ші тапта Эдуард Николаев машинасының кардан болып үгілген. Оңа Айрат Мердиев ердем итті. Там было такое очень такое плохое место пересечение. Ол бик ношар орын болды. Эдуард машинасы зор ташқа беріліп трансмиссияның орнынан көшерген. Нәтижеде кардан бүгілген. Ол бик нық машинаны қинай. Ярай әле оның артынан ық бара едік. Біз де тоқтадық. Штанганы турайтып тұруға бик ұзақ. Шуңа мені машинадан алыштырып қойырға болдық. Күтілмеген ремонт түшлерінен соң Эдуард Николаев ғамами көрсеткішлер бойынша бірінші орынны юғалтты. 11-ші этапта Сергей Вязович МАЗ машинасы білен финишқа бірінші келіп жетті. Ивек білен идрайтуші Федерико Вилагро екінші. Ғамами көрсеткішлер бойынша Аргентина ұзашысы бірінші орынға шықты. Дмитрий Стотников бұл этапта үшінші нәтиже көрсетті. 12-ші этаптың ұзынлығы 791 километр, мақсус участок 522 шақырым. Ұйыштырушылар ярышының әлігі үлішін өтеде қуатлаулы болашақ деп ұшандыра. Нефтехимик хоккей командасы өз бізінде жеңуін бәйрәм етті. ЦСКА-ға қарсы ұзған шырашуда күшлі команда жазмышын бірден бір гол хал етті. Ақбарыстарда өз бізінде оңышқа ерішті. Хоккейға ұстаған жанатарлар Татнефт-аренда мауықтырғыш ойын құрады. Ақбарыс командасы білен күш сынасуға Финляндияның Йокерит командасы келген. Ол күнбатыш конференциядағы күшті клубтардың бірісі. Қазанда ұзған шырашуда есепті бос қойшылар составынан Станислав Ғалиев ашып жіберді. Екінші периодта Александр Бурмистров екінші олқаны юлай. Ақырда Финляндиядан келген қонақлар бір гол білен жауап қайтарды. Нәтиже 2-1 Ақбарыс пайдасына. Динамо Қазан қыздары да волейбол яратушыларына жеңу білен шатландырды. Россия чемпионатының 14-ші туры Решат Ғалайтинов ойыншылары һәм Екатеринбург қыздарын ұшыраштыра. Қазанлардың баш тренері әлігі ойында резервтағы волейболшыларға да ұсталықларын көрсету мүмкінлігін берді. Һәм оларды шаныштығына оқыладылар да. Нәтиже 3-0 Динамо Қазан қыздары пайдасына. Әлігі мәне шунды яңалықылар еді. Ихтибарғыз үшін рәхмәт. Есен сау болыңыз. Есеніңіз құрметті телевизор қараушылар, эфирда хауа тұрышы шығарылышы. Республикамызда хауа шартлары біраз өзгәрі, толырақ қысқа ғана мәліметтен соң. Хауа тұрышы шығарылышының иғанешесі жиылмалы жиһаз жасаушы Данил Мастер компаниясы. Бары тек январь айында ош бөлмесі һәм шкаф купыға заказ берсегіз, Данил Мастер 20% тошлама бөлек ете. Данил Мастер Қазан шәһәрі Востаний урамы 23-ші йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәліметі бойынша күніге күн шығышта аз бұлытлы хауа. Ертеңгі сағаттарда біраз қар яуы күтіле. 16 градусқа қадар салқын. Жұма күні республикамызда яшаушыларына нихаят қояш сейіндіре. Яғым-түшімдер кеми әміне температура шоқ түтігіне ие. Түнге күн шығышта да суық болашақ. Татарстанның түньяғы. Әгер жеменделе менделеевскийда күннің бірінші жартысында қар яуы ықтимал. Температура -14 градусқа қадар. Ел күннерді температура біраз көтерілі, еуын түшімлерді болашақ. Әміне жымға күнні, түнге күн батыш, орша құқмара болташта оз бұлытлы хауа. Температура шоқты түші, -16 градус. Күнге күн батыш, бұлғар, бұл шүпірелді еуын түшімлер ек дейірлік. Жел күн яқтан орташа тезлікті есе. Татарыстанның өзек районары Шистай, Нұрла, Тақсыбайда күн қояшлы болашақ. Еуын түшін ықтималы оз. Қашқа табиғаттың ғана еқлый көбек, ояқ астында бары тек қор біртіклері ғына шығырды. Шушы тылсымлы күннер мөжизалы болсын еді. Бош қалабыз Қазанда қор еуашақ, 15 градусқа қадар салқын. Күніге күн батыштан орташа тезілікті жел. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 765 мм тәшкелейді. Хауаның шауыштырма шадымлылығы 84%. Жердің магнит қаратыныш. Бүгінге хауа тұрышы тұрында мінәшулар, сізнің мен Лейсан Шәрифуллин ойдым. Есенімен болығыз.